Дусларым, якыннарым, туганнарым, тамашачыларым, чын күңелемнән котлыйсым килә сезне якынлашып килгән, килеп җиткән яңа ел белән. Телисем килә сезгә күңел тынычлыгы, исәнлек, саулык, гаилә бәхете бирсен, Ходай Тәгалә Алла бирсә. Өстәлләрегез һәрвакытта мул булсын. Һәрбер туар таңнар шатлыклы хәбәрләр генә китереп торсын, Алла бирсә. Барча кайгы-хәсрәтләр торып калсын шушы иске елдан. Бу үткән ел булды кайгылы да, шатлыклы да, әмма ләкин ул булды, ул безнеке. Иң мөһим теләгем, Алла бирсә, илебезгә килсен тынычлык. Егетләребез исән-сау, җиңү белән кайтсыннар туган якларына, гаиләләренә, әти-әниләренә, балалары янына. Бергә булыйк, бердәм булыйк, изгелек кылып, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын озын-озын еллар. Яңа ел белән! Дорогие мои друзья, слушатели, подписчики, близкие, родные, от чистого сердца хочу поздравить вас с наступающим Новым годом. Хочу пожелать вам семейного благополучия, здоровья, гармонии души, долгих-долгих лет жизни. Пусть этот год принесет вам много-много счастья и пусть сбудутся все ваши мечты. С Новым годом! Набрали подарков. И будем поздравлять. Набрали мы подарочков. Дед Баре. Ну и нам тоже.